бәйрәмнәре белән барыгызны да иминлек, саулык телим. Менә бу гаилә шалашы шушында менә ничәнче ел үткәрелә инде Питрау җыены. Шул гомердән башлап бу шалаш, мәхәббәт шалашы кемдер кавыштыра, кемдер таныштыра. Элементлар куябыз: су, җир, һава, ут, ут рухы, су рухы, һава рухы, җир рухы. Монда безгә кавышырга теләүчеләргә ярдәм. Монда без инде тоз салдык, көл салдык. Крещениедан калган су, менә бу верхний воскресеньедан калган, воскресеньеда аруландырылган тәсилет алып таптар. Менә шушындый су белән безне бәләкәй чагында итмәгәннәр. Элеп куела иде, менә шулай чәчәкләр, себеркеләр. Менә монда мунча печенә утын агып атып торалар. Шуннан менә кияү белән кәләш өчен әзерләнгән себеркене килен үзе үз кулы белән пешерә. Пешеркләргә куя, шуннан пешеркләгәч инде кияү белән мунча чабынганда әбисе өйрәтеп куйган ырымны, имне әйтә. Бергә булыйк, парлы булыйк, таза булыйк, сау булыйк, тату булыйк, озын гомерле булыйк. Bütün кешегә әйтәсе килә, bütün дөньяга тапшырасы килә. Җирдә без яшәмичә, җир белән бер бүтән булып табигатьне тоймаган килеш, без бу дөньяда бәхетле була алмаячакбыз. Менә бу Питрау шул турыда дип әйтәсем килә. Күрүдә яраттым сине, Галина ди. Менә ул Галинага мәхәббәт билгесе итеп җөзек бирә.